Бүгін халыкара рәссамдар көне. Сибай студенттары үзләренең осталыктары белән таныштыра. 60 ел халык белән калабызның төп матбугат батмагы олы юбилейын билгеләнә. Ошылар турында тулырак Сибай телевидениеның яңалыктар хезмәтендә. Студияда Данил Рибаев, һаумыгыз. Бүгенге җәмгыятьтә үзеңә кирәк мәгълүматлар да алу саралары бик күп. Газета, журналдар, радио, телевидение, интернет сыгынактары. Уларның һәрбере мөһим. Кемеһе ил-дөнья хәбәрләре белән таныштырга, икенчесе республика вакыйгаларын байкай. Ә бына Сибай калаһы яңалыктарын кала халкына Сибайский рабочий батмагы yetkерә. Быел ул үзенең 60 еллык юбилейын билгеләй. Сибай калаһы ел язмаһы. 60 ел буена кала вакыйгаларын яктыртып, тарихты теркәп барусы Сибайский рабочий газетен тап шулай атырга мөмкин. Урындагы басма Сибай калаһы барлыкка килү менән булдырыла. Россия Федерациясының КПСС Үдәк комитеты бюроһы 1957 елның 18 февралендә Сибайда газет чыгарырга рөхсәт бирә. Шул ук елда Башкорт ССР министры советының күрһәтмәһенә ярашлы Сибай кала типографияһы оештырыла. Сибайский рабочий газетының ошында ук дөнья күргән тәүге ханын кала халкы зур кызыксыну менән каршы ала. Төрле буындарның яраткан гаилә басмаһына әйләнгән Сибайский рабочий газеты ошо көндәрдә үзенең олы юбилейын билдәләп үтте. Кала музеенда оештырылган байрамга матбугат ветерандары, штаттан тыш хәбәрчеләр, газет укучылары йыелды. Сакырылган почетлы кунактар арасында Башкортстан Республикаһының матбугат һәм киң мәгълүмат саралары агентлыгы итәкчесе Борис Мелкоедов, кала хакимияте башлыгы Рөстәм Авзалов, Урал аръягы төбәге басмалары вәкилләре катнашты. Бүгенге киң мәгълүмат сараларын алганда республика алдыңгыларының бере булып тора. Сөнки безнең тираж ягынан караганда ла, интернет селтәрендә эшләгән яктан караганда ла, без иң зур аудиторияга үзебезнең мәгълүматыбызны белдерәбез. 60 ел гомер артта калган. Был мәлдәрдә ил тормышында ниндәй генә үзгәрешләр булмай. 1962 елда кала һәм күрше райондарды кушып эреләтү сәясәтенә бәйле Сибайский рабочий газеты ябыла. Әмма райондарды зурайту эше килеп сыкмай һәм басма 1965 елда кайтанан тергеделә. Яңа коллективты билдәле якташыбыз Һивият Садиқ улы Хусабаев итәкләй. Заманында кала газеты данын күтәргән Серафим Вайсман, Роберт Нагаев, Мәүлидә Якупова, Нур Үзбәков, Зөһрә Сәйетқолова, Гөлназира Бейишева һәм башка мөхәррирләрнең исемнәрен Сибай халкы яхшы хәтерләй. Әлеге көндә кала басмаһы аднаһына 4 тапкыр 6000-дан ашу дана менән сыга. Бүген Сибайский рабочий газета үзенең юбилейын билдәләй. 60 ел буе сыккан газета берничә моментларында үзгәрмәй калды. Беренчеһе газетның геройдары. Ул төдәүсе, ул шахтер, ул врач, ул укытучы. Безнең беренче биттә күпселек вакытта тик ошо эш кешеләре эшсәндәр. Икенчесеннән ниндәй генә булмаһа үзгәрешләр, ниндәйдер генә булмаһа кыенлыктар булһа ла, газета сыкты һәм киләсәктә лә сыгасак дип ышанабыз. Бүгенге коллектив, бүгенге итәкчеләрнең ярдәмендә бергәләп газет буласак, газета сыгасак дип ышанабыз һәм шунда ышаныс белән эшләйбез һәм эшләйбез. Матбугат басмаһының көсе унда эшләгән журналистларның каләме менән баһалана. Сибайский рабочий газеты был тәңгәлдә билдәле исемнәр менән һәр сак горурланды. Юбилей сараһы тантанаһында калабызның тормышын яктыртуда уңышлы эшләгән редакция хезмәткәрләре республика һәм кала наградалары менән билдәләп үтелде. Бунан тыш хәбәрчеләргә Башкортстан Республикаһы журналистлары союзы агзаһы билеттары тапшырылды. Гөлсәрия Билева, Ирина Оренбургина, Алик Кадыров, яңалыктар хезмәте. Бүген халыкара рәссамдар көне. Хынлы сәнгатьте үз итүчеләрне ихлас котлайбыз һәм сираттагы яма белән танышырга сакырабыз. Сибай калаһының төзелеш һәм сервис колледжында белем алучы егет һәм кызларның иҗади эшен еш кына кала кимәлендә үткән күргәзмәләрдә осратырга туры килә. Һәм дөресен әйткәндә, уларның фантазиясына һәм осталыгына хокланмау мөмкин түгел. Халыкара рәссамдар көнендә был юнәлештә укучы студентлар үзләренчә билдәләп үтте. Бүген уку йортында уларның эшеннән торган үзенчәлекле күргәзмә асылды. Безнең Сибай төзелеш һәм сервис колледжында рәссамдар эше бик нык алга киткән, алга куелган. Бүгенге көндә безнең бөтә рәссамдар көннәрен күргәзмә бик әбүдем
оештырылды. Был күргәнмәдә безнең укучыларның йөндән эшләү, быялага гырып эшләү, шулай ук төрле батиктар эшләү һәм йөндән аквариумдар эшләү эшләре куелды. Укучылар безнең был эшкә әүдәм йөриләр, улар ихлас күңелдән катнашалар. Уларның теләктәре шундай зур. Рәссам күргәнде түгел, ә күңеле кисергәнде төшерә тидәр. Шуңа күрә лә тирә-яктың кәефен тоеп, сагылдыра белү һынлы сәнгатьтә зур әһәмияткә ия. Студентларга был сәнгать серен асусы Дилә Хөснулла кызы Рәхмәтуллина уларда тап ошо тойгыны асырга тырыша. Оста етәксе булганда өйрәнсектәрнең дә кулы тиз өйрәнә. Мин һүрәт төшерү менән бала сактан мавыктым, рәсем дәресләренә яратып йөрөй торгайным. Был колледжга килгәс, мин белемемде арттырдым. Бында безгә Дилә Хөснулловна ярдәм итте. Төрле техникалар менән эшләргә өйрәндек. Гуаш, акварель, акриловый һүрәтләр эшләйбез. Тагы ла витраж һәм эштәрмәндә эшләйбез краскалар менән. Рәсәй конкурсына ла төрле һүрәтләр ебәрдек. Күргәзмәгә ниндәй генә эштәр куелмаган. Уларны күреп, иҗат кешеһенең ысынлап та дөньяны сагу төстәрдә кабул итә белүен аңлайһың. Был осталыктарын күрһәтүче студентлар матурлык дөньяһына башкаларны ла әйдәй. Гөлсәрия Билева, Гүзәл Кәримова, Ниязмир Хәйдәров, Яңлыктар хезмәте. Сибайдагы спорт яңалыктарына тукталганда, кызлар арасында үткән баскетбол буенча беренчелекте биләп үтәргә була. Югары һәм урта махсус уку йортларының командалары көз сынашты. Был юлы майданга студент кызлар сыкты. Баскетбол еттеҙҙәр һәм таҫылдар уйыны. Сибай ҡалаһында был спорт төрөн ир-егеттәр менән бер рәттән ҡатын-ҡыҙҙар да үҙ итә. Сибай институтының спорт майҙанында ҡалабыҙҙағы юғары һәм урта махсус уҡыу йорттарында белем алыусы ҡыҙҙар ярышты. Институттың физкультура кафедраһы уҡытыусыһы Фәнил Әминов фекеренсә, студент спортты үҙенә айырым иғтибар талап итә. Һәм бына ошондай саралар йәштәрҙе йәлеп итергә тейеш тә инде. Әйтергә кәрәк инде, ошо ярышта безгә ныҡ кәрәк. Сөнки күп бездә учебный заведениелар битендә бар битендә, уларда спорт төрләре ныҡ күп. Ихлас тренировкага йөрөйләр битендә. И без ошо баскетбол ярыштарын без күтәреп өскә ебәрергә дип уйлайбыз инде. Катнашырга республика, Башҡортостан республика ярыштарында инде. Шуға әйтергә кәрәк инде, бына педагогический колледждар ныҡ һәйбәт командалары бар инде. Многопрофильный колледждың командалары көслө инде. Улар бүтән ярыштарға йөрөп торалар инде республикага инде. Но мына без үҙебеҙҙең мына ошо ярыштарҙы без үҙебеҙҙән ҙур маҡсат инде. Ошо учебный заведениеларҙың баскетболды өскә күтәреп инде үҙебеҙҙең көстө күрһәтергә дип уйлайбыҙ инде. Командаларның бер нисә уйыннан уҡ араһындағы көслөләр алға сыҡты. Финалдағы осрашыуҙа тапылар майҙанда көс сынашты. Ярыш һөҙөмтәһе буйынса иң шәп студент команда исемен Сибай институты ҡыҙҙары яуланы. Икенсе урынға педагогия колледжы сыҡты. Ә өсөнсө урынды күп профиле профессиональ колледж алды. Айгөл Хәмитова, Екатерина Марочкина, Алик Ҡадыров, Любовь Карпова, Яңлыҡтар хеҙмәте. Ошоно менән яңлыҡтар хеҙмәте тамам. Аҡ ҡарлы ҡыш башланыу менән ҡотлап, һеҙемә хушлашам. Именлектә күрешәйек.